Үзәк диния назаратының система буларак эшләвен ничектер куәтләндерергә, уңайландырырга без тырышып карадык, ләкин мөмкинчелек бирелмәде. Үзәк диния назараты 91 елдан башлап 2016га кадәр бүгенгә кадәр менә бу үзләреннән чигенүне, ничектер читләшүне туктата алмыйлар. Димәк, алар башкалар да кабул итерлек тигез дәрәҗәдә аңлашырлык моделне тәкъдим итә алмыйлар. Ул патша хөкүмәте вакытындагы тәртип түгел бит инде, югыйсә бүген түгәрәк стелгә утырып аңлашу була алмады. Хәтта ул бүгенге көнгә кадәрле юк. Үзеңнең генә фикереңне башкаларга тагып яшәү мөмкин түгел бүген. Хәзер халкыбызга мөмкин кадәр якын булырга кирәк. Һәм менә бу дини оешманың оешуның нинди мәгънәсе бар? Менә үзәкләштерелгән дини оешма булды икән канун нигезендә. Димәк, синең дәүләт даирәләре белән анда якынрак күрешергә мөмкинлекләрең ачыла икән, син аны менә милләтнең файдасына, диннең файдасына эшләтергә тырышырга кирәк бу әйберләрне.